20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. 70 жылдан артық жоғалып келген ордендерді кімдерге тапсырдылар? Награжден. Санитар 360-й стрелковой дивизии. Красноармеец Мингалеев Идрис Минвалеевич. Бұл орден турында бір нәрсе де білмедік. Башқаладағы ватанны сақлаушылар күні тантанасынан Гүзел Әлімова. Әти әнелер балалар орнында имтихан бірде. Қарап, өзім жазып, аннан енді ата-аналар білен бір тілді сөйлесермін деп ойлайм. Мәғариф министрі депутатлар білен рус тілінен білімдерін Фәрузе Мәжитовада сынап қарады. Қазанда штаблар планеркасы ұзды. Президентлікке кандидатларның ұшанышлы затлары күзетушілер һәм білгіштер шырашуында нилер хәл еттілер. Ләйсән Сабирова репортажында. Олар шыдамлық һәм түземлік үрнеге харби бұрышларын намус білен өтеушілері Бейк Ватан, Афган соғышы, Шешнедағы бәрілішлерді қотнашушылар бүгін барысы бір залға жиылды. Башқылада ватанны соқлаушылар күнің ұңайынан харбилеріні құтладылар. Оларға дәулет бөлекләрі топшырылы. Қой бірлері орабызда юғы енді бөлекіне туғанлары ола. Ватанны соқлаушылар күні бұйыл екілете бейрем. Чүнкі қызыл армияның 100 жылдығы да. Кімнер олар ватанны соқлаушылары? Бұл хақта Гүзел Әлімова материалы. Башқаланың зор концертлар золына бүгін республиканың иң батыр уллары жилді. Жиди излеп тамашашыға есепленген золда ветераннар, харби харекетлерде қотнашушылар, ил соғында тұрушылар, генералар, офицерлар, солдатлар. Бір сөз білен айткенде, ватанны соқлаушылар. Олар ил именлігін тәпмените қызметлерін намус білен өтейлер, ватан соқшылары, кешілі ир егітлерге де ұшанышлы тірек керек. Иң жылы рахмет сөзлерін яқыннарызға жеткіресі келі. Офицер ғайласы армияның рухи таянышы һәм әхлақи юзы. Әнелеріңіз һәм қатындарыңыз харби қызметтің ауырлығын һәр вақыт сіздің білә бірге кешірәләр. Көкірек толы орден медальлер, әмі дәулет бүләкләрінің өз уақытында иелеріне барып жетмегендері де бар. Бүгін оларыны 70 жылдан артық уақыт озғаш батырларының балаларына тапсырдылар. Лейтенант Антиков Савелий Епифанович награжден орденом Красной Звезды. Қызыл Йылдыз һәм бірінші дәреже Бейк Ватан соғышы орденлары Савелий Антиковқа деген таныклықны қызына берділер. Әтесі соғыштан қайтмай, аның бүләкләрі хақында яқыннары ұшырақлы рәуештә білә. Внучка Лиза училась тогда в пятом классе. Онығым Лиза 5-ші сыныпта оқығанда конкурста қатнашу үшін менің бабам деген темаға инша язды. Оқытушылары қошқан. Нендей істәліклер сақланған барысында үйренді, қорады. Онар 6-ші, 7-ші сыныпта оқығанда да бұл үшін дәуам етті. Барысы да шыннан башланды. Информация бұл достаточно мало. Материалар жетмегеш интернеттан үзілей башладым. Подвиг народа деген сайтқа юлықтым. Онда менің бабамны Қызыл Йылдыз ордені білен бөлеклерге деген бұйрық бар еді. Шыннан сақ харби комиссариатқа мүрәжағат еткенлер ізлене тұрғаш бөлек әлі біргіне де түгіл, екеу болуы ашықлана. Красноармеец Мингалеев Идрис Минвалеевич. Әфлөрі ханымның әтесі санитар болған, яу қырыннан яралыларыны шығара, өзі де жарақатлар алған, хатта өлген деген хабары да келе аның. Великий Луки шәһәрінде братский могилы бар. Ол братский могилда оның фамилиясы язылған. Менә шул ул була бит инде 42-нче ел. Әйдірес Мингалеев соғыштан туған яқларына исен келіш әйленіп қайта 1997 елдағына өліп кеткен. Ордені хақында бір не білмеген келіш. Бүгін шондай Қызыл Йылдыз таныклығын Николай Кальницкийнің да яқындарына тапшырдылар. Қайшандыр жоғалған дәулет бөлеклерін іздеу бүгін де дәвам етті. Езге яқын орден һәм 5 медаль иелеріне қайтарылған енді. К сожалению, все эти годы. Қызғанышқа қоршы ұзақ еллар дауымында бұ документлар ветеран үшін үнәт өгіл, тек шырушілерге де ябығы ішіклер артында болды. Әлі қазірді документларының көшірілмелерінде оларының ғойелерінің адреслары сір етіп соқлана. Господа, офицер. Офицерлар қоқындағы жерні зол ойақ өре басып тұңлай. Ватанны соқлаушылар күні ол шын ер егітлер бейрәмі. Тәрбиеуі әхәмиеті бек зор. Татарстаннан узған ел 4000-нен артық егет харби қызметке алына. Республикада 2016 елда еш армейшілер іштимағы үйішмасы барлыққа келді. Ватан перверлік, өз еліңні ярату, ешлер арасында қазір қабат актуал.
Настоящий мужчина должен быть не обязательно военным. Шын ирегет ул хәрби кешегенә дигән сүз түгел, әммә 18 яшын тутыргач, һәркем иле алдында үзенең изге бурычын үтәргә тиеш дип саныйм. Армиядә булуы хәзер дәрәҗә. Любите свой народ, защищайте нашу родину. Халыкны яратып, ватанны саклагыз, үз илегезнең лаеклы уллары булыгыз. Мин нинди генә очрашуга барсам да яшьләргә шушы сүзләрне кабатлыйм. Иллер тыныч, күкләр аяз булсын. Ватанны саклаучылар көнендә бу иң яхшы яңгыраган теләк. Гүзәл Әлимова, Ишат Мөхәммәтов, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Яңа ғасыр каналы. Бейк Ватан соғышында хәләк булган ватандашларны бүген Казанның Жиңү паркында иске алдылар. Республика районнарыннан килгән делегацияләр мәңгелек утка чәчәкләр салды. 43 муниципалитет, Казан, Чаллы, Хезмәт, Мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы вәкилләре яу кырында калган татарстанлыларны тынлык белән иске ала. Бу исә Татарстанда ватанны саклаучылар көне уңайыннан беренче тапкыр шундый зур состав белән чәчәкләр салу чарасы. Бәйрәм алдыннан паспорты булдылар. Бүген күп еллык гадәткә тугры калып, яшь татарстанлыларга төп документ тапшырылды. Мин Россия гражданина, мин Татарстан баласы. Шундый исемдәге проект нигезендә 14 яшы тулган үсмерләргә паспорт милли музейдә инде 5-нче ел бирелә. Быел истәлекле вакыйгада Казан мәктәпләрендә белем алучы 12 укучы катнашты. Алар үзләренең беренче төп документын Бөек Ватан сугышы мемориаль музее җитәкчесе Михаил Черепанов кулыннан алды. Хукук һәм тәртип саклау төбәк һәм ил үсешенең иң мөһим факторларының берсе. Район, шәһәр судлары, җәмәгать хөкемдарлары алдына бүген Татарстан президенты шундый бурыч куйды. Казанда суд органнары эшчәнлегенә нәтиҗә ясадылар. Узган ел алар 11 меңнән артык эш караган. Бу 2016 ел белән чагыштырганда 500-гә күбрәк. Әйтик, тикшерелгән административ эшләрнең саны арту беренче чиратта аларның видеоконференция режимында каралуы белән бәйле. Мәгълүмати технологияләрне куллану замана таләбе. Важным вопросом является использование при отправлении правосудия информационной технологии. На это обратил внимание президент нашей страны Владимир Владимирович Путин в своем выступлении в рамках мероприятий, посвященных 95-летию основания Верховного Суда Российской Федерации. Татарстанда ришвәтчелек өчен җаваплылыкка тартылучылар саны 2 тапкырга кимегән, 72 кеше хокланган, 67% очракта исә канунны даими кирме булмаган кешеләр буза һәм һәр өченчесе исерек булган. Суд хезмәткәрләренең юридик белеме дә арта. Алар тарафыннан җибәрелгән хаталарны да күбесе ихтибарсызлыкка бәйле дип хәбәр ителде. Киңәшмәдә шулай да җитешсезлекләр бар. Шартлы рәвештә алдан иреккә чыгару буенча эшләрне карау да актуальлыгын югалтмаган. Аларны кире кагу еш кына суд карарының нигезле булмауына бәйле. Аерым рәвештә каралучы эшләр буенча законсыз карарлар чыгару очраклары да бар. 1 июньнән район һәм шәһәр судлары эшендә присяжный утырышчылар катнаша алайчак, быел судьялар алдында тагын бер мөһим бурыч тора, ул халыкның сайлау хукукын тәэмин итү. Приближаются выборы президента Российской Федерации. Наша совместная обязанность приложить все усилия, чтобы они прошли в строгом соответствии с законом. Квалифицированная и своевременная судебная защита нарушенных избирательных прав – важнейший фактор успешного проведения выборов. Кеше һәм урта бизнеска ярдәм күрсәтергә, эшмәкәрлек серләренә төшендерергә Татарстан премьеры Алексей Песошин буа җитәкчелегенә шундый тәкъдим ясады. Монда районның 2017 елдагы эшчәнлегенә багышланган йомгак утырышы узды. Бу республиканың тотрыклы үсүче районнарының берсе. Бүген аларны башкаларга үрнәк итеп тә куйдылар. Социаль икътисади күрсәткечләр буенча 22-нче урында баралар. 18-нче ел ахырына нинди нәтиҗәләргә ирешергә җыйналар соң тулырак Айгөл Бәдретдинова. Кунакларны күргәзмә белән каршы алдылар. Монда буалалар җитештергән товарлар, шулай да иң кадерлесе икмәк белән чәкчәк. Бу ашлык күләме буенча югары баскычта. Узган елда 200 мең тонна бөртек җыйганнар. Сөтчелеккә дә игътибар зур. Монда 11 гаилә фермасы эшли. Шуңа да 2018-дә фермерларны ныгытмакчылар. Ел ахырына кадәр саннарын 2 тапкырга арттыру бурычы куелган. Принято решение о выделении из района. Район бюджетыннан 2018 елда һәр арттырылган сыер өчен 3 мең сум күләмендә субсидия бирү турында карар кабул иттек. Безнең максат гади. Абзарында 8 һәм аннан күбрәк сыер асраучыларның санын 50-гә җиткерү. Әлегә алар 27 генә. Район республикадагы 22 программаның 18-ендә актив катнаша, социаль объектлар ремонтлана, яңалары төзелә, юллар салына, җәмәгатьчелек урыннары төзекләндерелә, яңа җитештерү цехлары ачыла. Ә бу балалар өчен эш урыннары дигән сүз.
Средняя заработная плата по крупным... Узган елның январынан алып, ноябрьге қадар исеплегенде зур һәм урта предприятиелер бойынша урташа хезмәт хакы район бойынша 23523 сумны тәшкил итте. Шәһәрдә 25256, авылларда 20000-гә якын. Бүген буаны премьер үрнәк район дип атады. Социаль-икътисади күрсәткечләр буенча 22-нче урында баралар. Безусловно, потенциал Буинского района, центр Заволжской зоны Татарстана гораздо выше. Вы должны быть в лидерах по всем основным показателям социально-экономического развития. Мөмкинлекләр тагын да күбрәк. Буада Ир-яңа сәнәгать паркы төзелә. Ул республикада 64-нче булачак. Премьер эшне тизләтүне сорый. Кеше урта бизнеска да игътибар кирәк. Средства из бюджета выделено, соглашения заключены. Сейчас осталось только осуществить все то, что намечено. Администрации района необходимо усилить работу по поддержке малого и среднего бизнеса, оказывая в том числе активное содействие получению мер государственной и муниципальной поддержки, проводить работу по популяризации предпринимательства среди молодежи, обучение навыкам ведения бизнеса. Ауыл хужалыгына игътибарны кимитмәүне сорадылар. Премьер-министр район үсешенә зур өлеш керткән һәркемгә рәхмәтен җиткерде. Бу районыннан Айгөл Бәдретдинова, Яңа ғасыр каналы. Татарстанға бір отнаға созылашақ, зәмхәрир салқынлар яқынлаша, 23 февральдан 28-ге қадар хава температурасы орны білен 30 градусқа қадар шырға мүмкін де синоптикларында ертегі өктірі күміш бағанасы осқа түшешек, башта 17-22, соңырақ 27-30-ға қадар. Ең салқын күн екшембіден шимбеге қаршы түн болашақ, келесі отна башында да салқынлар соқланыр деп көтілі, әмі температура 10 градустан түбен түшмейшек де гидрометеорология қызметкерлері. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсыз, салдағы минутларда. Әтиенелер балалар орнында имтихан берді. Қарап, өзім жазып, аннан енді ата-аналар білен бір тілде сөйлесермін деп ойлаймын. Мәғариф министрі депутатлар білен рус тілінен білімдері Фәйрузе Мәжитова сынап қарады. Футбол білен қызықтырушы болашақ яш чемпиондар Қазанда тәжірибе топлай. Наша надежда футбол. Спорт номер один в мире. Яшлер үшін ұйыштырылған мастер-классыны Ильдар Сафиулин да қорап айтты. Бүгін Алексеевскіде жетекшілік алышынды. Районны 12 ел жетекілеген Владимир Казанков бұл вазифадан өз тілегі білен кетті. Оны муниципаль бірімліклер бірлігіне тәғдім еткенлер. Хазір бұл вазифаны Сергей Демидов башқарашақ. Бүгін районнан Казанков білен болған ішшелінігіне нәтиже ясадылары. Бұл елға бұрышлар да белгіленді. Алексейс Кузя китапханасынан халықның ел әйләнәсі үзілгені йоқ. Яшлерді, үлкенлерді китап ұқырға ярата. Көптен түгіл мұнда капитал ремонт ұздыралар. 34 еллық бинаны яңарту 11 миллион сумға түшкен. Бүгін түзіклендірілген китапханада Фәрит Мұхаммедшин да болды. Вы что, записываете библиотеку? Да. Китапхана хизмәткәрләре яңагына үзәккә кайткан китапларга сөенеп туялмаса, авыл хизмәткәрләре үз продукциясын күргәзмәгә тизде. Районның уңышлары байтак. 2017 елда 170 мең тонна икмәк җыеп алына, уртача уңыш гектарыннан 35 центнер. Үзебезнең җитештерү цехлары булу да, значит, безгә бик зур ярдәмгә килә. Шулай 47 кибетебез бар, җитештергән продукцияны сатырга бөтен уңайлыклар булган кибетләрдә. Халыққа хизмет көрсәтәбез. Алексейск районында орташа айлық хизмет хақы 20 мың сом, ауыл хужалығы өлкәсендә эшләүчеләрнеке 15 мыңнан артып китә. Бу җитәрлек түгел, бу мәсьәләләрне район сессиясендә күтәрделәр. 8 ел ичендә халык саны 457 кешегә кимегән. Эспорт ярышларында күрсәткечләр киресенчә куандырырлык. Әлеге мәгълүматларны сессияга җыелучыларга бәян иткәннән соң район җитәкчесе Владимир Казанков эштән китүен белдерде. Я сегодня написал заявление, обращение к депутатскому корпусу с просьбой сложить досрочно мои полномочия в администрации в связи с переходом в другую работу. Хазыр район жетекшілігі кенафин Сергей Демидов алашақ ұлмаған қадар жер һәм мүлкет мүнәсәбәтләре министры орын басары болып ішләген еді. Я должен поблагодарить вас за то доверие, которое вы мне оказали. Жетекшілік алышынды, әхәл итәзі сұраулар қалды, яңа жетекшіге яңа борышлар белгіленді. Мәғрифет системасында бұлар 45-ші орында. Неге дегенде проблемалар әсі түгіл мұнда, оларыны бүгін ойырым олып салып ұртаға сөйлештік. Сессия ақырында ел бойы тырышып іштеген қызметкерлерге дәулет бөләкләрін тапшырдылар. Алексейск районынан Руслан Хусындинов, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы.
26 февральдан Россияга Белоруссиядан сөт кертүүнү токтоталары бу хакта Интерфакс маалымат агенттиги хабар итте. Россельхознадзор идаресе мына ветеринар санитар талаптарынын өтөлмөөү менен аңлата. Белгичтер фикиринче Белоруссиянын шикле продукциясына караганда жерде жетиштирүүчүлөрдөн жыйылган сүт күпкө сыйфаттуураак. Фермерлер үчүн да бул утуштуу болочок. Сүттүн сатып алуу бээлери түбөн. Элге маселени хал этүү мүһим. Бул проблеманы президент Рустам Миннеханов Сочидагы инвестиция форумунда Россия премьер-министри Дмитрий Медведевге жеткирген иде. Атна башында Дәүләт Советы хөкүмәткә мөрәҗәгать тә юллады. Россия президентын сайлау вакытында республиканың ике дәүләт телендә дә русча һәм татарча тавыш бирү мөмкинлеге булачак. Сайлау бюллетенинең үрнәген бүген Үзәк сайлау комиссиясендә тәкъдим иттеләр. Барлыгы 2,937,341 бюллетен бастырылган, шуларның 98,200-е электрон комплекслар өчен яраклаштырылган. Бүген Татарстан Үзәк сайлау комиссиясе беренче тапкыр үз утырышын онлайн режимда да уздырды. На русском, на татарском языке, значит, все подробно расписано, так как утверждена форма бюллетеня. Қазанда бүгін президентлыққа кандидатларының шанышлы зотлары, күзәтушілер һәм білгішілер ұшырашты. Штаплар апланеркасы деп есімленген ток-шоу КФУ дауызды. Мұнда сайлау кампаниясы барышы турында сөйлештілер. Кандидатларының вәкілдері нинди уңышлары білән ғұрланып сөйледі. Жемағатшілік һәм білгішілер аларының ішіне нинди бәе беру турында. Лейсан Сабирова. Мында барысы да шақырулы иде, әмі қамасы келмәді. Шырашуда Владимир Жириновский, Сергей Бабурин, Борис Титовның Татарстан штабы вәкілләрі юк. Ксения Собчак вәкілі келсе де, фикер алышуда қотнашмады. Президентлыққа 4 кандидатның вәкілләрі командаларының қазірнелер білән шығырләні өтурында сөйледі. Максим Сурайкин тарафтары республиканың зор шахарларында штаплар ашқан, қазір шанышлы затларыны белгілейлер. Оларның барысына да тонықлық топшырашақбыз. Кандидаттан 20-ләп һәм партиядан 10-лап шанышлы зат булачақ. Владимир Путин штабы шанышлы вәкилләр ішінен қанағат. Волонтер болуға тілеушілер көп болуына сыйналар. У нас очень... Шанышлы затлар составы шақты жетті, федераль есемлікні әйтмейімде, барсы да дәрежелі кішілер. Біздің штапта Владимир Алекны бар. Ол бізге келгенде, оның білен сөйлешіге тілеушілер көп еді. Олар білен нәрсе ішлерге де білмедім. Штаб, он... Штабта жонлы іш алып барыла. Составын яңартабыз, кімнедір оннан шығарабыз. Шәлерді 5 тоянын ұттасы бұлдырылған. Олар айынардағы ішлеріні көзеті. Григорий Евлинскийнің республика штабында 4 шанышлы зат белгілегенлер. Гәрше тағын кандидатурлар болсады. Олар хәл ете хоққына ия комиссия әғзалары вазифаларын қолдырырға тілемеді. Мәғлүмәт чарасы жетекшесі бар еді. Бұ закон тарафынан тыйылған. Бейсіз күзәтушілер, жемағатшілік вәкілері сайлау алды кампаниясында қатнашушылар арасында шундай әңгеме барлығын оңай бәйләді. Бұ майданда ортақ проблемалар бойынша фикір алышу, хәтті ортақ қарарлар қабыл ету біздің үшін әһәмиетті. Ғұмумән, қатнашушылар мұндай ұшырашуларның оңай яқларын белгілейді, чөнки турыдан тура иң актуаль мәселелер бойынша фикір алышырға һәм көзге көз қарап сұрау беруге мүмкін. Лейсан Сабирова, Дмитрий Аринин, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. 18 март сайлауына небары 23 күн қалды. Халық ел президентін сайларға баруға жиына ма? Біз қазанлардан сұрадық. Президентін сайларға баруға жиынасыз ма? Жиынабыз. Не үшін? Не үшін? Уақыт келді президент сайларға. Президентін сайларға баруға жиынам. Чөнки ол біздің болашақ. Біздің ауылға алып барушы кісі енді. Президент сайлауына баруға жиынасыз ма? Білмеймін әлі, ойланбаған. Выбирать президента. Хотим сами. Узевес. Барган драги. Кем не обзор драгатый скужа. Бизде. Барган. Аллах бирсе. Сайларга бара, бута обязательно. Не ищен. Президент сайларга. Узевес. Я не пойду на выборы, потому что я не считаю, что... Сайларга барарга жиенми. Меня президент кем болса да ярай. Президент на сайларга барам, шинки миним гражданлык позициям шундай. Жиена біз уже, кытып тұрабыз, жиена біз барабыз. Таушымны берерге барам. Бүлгінлік шегіне жетселер де билетлары бұшылай. Қазанның мауытырғыш фән хәм техника үрті шондай тәжірибе өткәріге болған. Ол өз ешіклерін мәктәб оқушылары үшін 5 жыл елік ашқан еді. Хәзір білім беру өзегінің әренді бойынша бұрушы 2 миллион сумнан артқан проблеманы. Бұшылай билетлар ердемінде неше кетіп қалейтерге жиналарсың. Алдағы сюжет шулқақта.
Учебный реактивный тренировочный самолет. Бу кызыклы фән һәм техника йортының иң зур экспозициясе, алар барлыгы 70 сирәк авиамодельләр, самолет бортында тавыш языручы җайланма, махсус үткәргеч. Аның ярдәмендә электр тогының кеше аша үтүен күреп була, әмма 2 ел элек феноменаль очрак теркәлгән. Мы встретили девочку. Без улы кайбыштан килгән кызны очраттык. Ул ток үткәрмәй, электронщиларны чакырттык. Алар аны үлсәп карады. Чыннан да үткәрмәй. 5 ел ішінде мұндай қызықлы шырақлар шоқтай бұла, әмі 2015 елда кризис келген. Фәнни күңіләшілер әзәйе, мауықтырғыш техника ертіна кішілер оз келе башлай. Задолженность по аренде в доме занимать науки и техники составляет, вот я смотрю сегодня, 2 352 941 рубль. Сынғы 3 ел шын сынауға иленген 25 қызметкерден 11-ін ғына қолдырға тұры келе, яңа экспонаттарға ақша йоқ. Бүгін фәнни ерті жетекшілер эксперимент өткәріп қорамақшы. Каждый житель Татарстана. Һәр татарстанлы, һәр бала безгә бушлай килеп экспозициялар белән таныша ала. Бары тик бер генә үтенечебез бар. Безнең барлыгыбыз турында дусларына сөйләсеннәр иде. Мәгълүмати ярдәм кирәк. Хәзер әтиәниләр арасында сораштырулар үткәрәгә җыйналар. Тип хыяллары мәйданны зурайтып, Европада иң яхшы коллекция булдыру. Айгөл Бәдретдинова, Сергей Хайдаров, Александр Вальнов, Яңа гасыр каналы. Әтиәниләр сынау бирә. Бүген Татарстан әтиәниләре бөтен Россия акциясенә кушылды һәм балалары урынына бердәм дәүләт имтиханы биреп карады. Рус теле буенча белемне сынап карарга 800-дән артык кеше җөрәт иткән. Алар арасында Татарстанның мәгариф министры Рафис Борханов, депутатлар, артистлар, журналистлар. Тик берсенә дә өстенлек юк. Бер сәгать эчендә 7 сорауга җавап табып инша язасы. Олар балаларны уздыра алды микән соң имтиханны Фәрүзә Мәҗитова бирде. Үзең белән артық әйбер алып керу туйыла, қолда бары паспорт, су белән шоколад ярый. Имтиханга килүчеләргә таләпләр бер төрле. Мәгариф министры да искәрмә түгел, металл эзләгеч аша узганда сәгатен дә салырга мәҗбүр. Казанның 8-нче гимназиясының төп бинасында бүген укымадылар. Укучылар урынында әтиәниләр. Мең тапкыр ишеткәнче бер тапкыр күрүең яхшы дигән кебек үзләрен балалар урынына куеп карарга телиләр. Кызым 9-да укый. 9-да менә алар бүген рус теленнән уга язырга киттеләр. Ә мин иге язырга монда килдем. Куркытамы? Әлбәттә. Җәмгыятьтә бәхәсләр бик күп. Ул иге кирәкме, нәрсә ул, авырмы, җиңел бу дигәндә, минем үземнең малаем, балам, улым 5-нче класста укый, без аның белән. Бер яңадан инде мин үзем бер яңадан укыйм. Иге формасында имтихан тапшырган юк. Менә тагын белемнәрем калган микән дип сынар өчен үземне килдем. Имтиханнан журналистлар да читтә калмады. Рус теленә белемемне мин дә сынап карарга булдым. Аудиторияга бар тик исемлек буенча кертәләр. Кул астында чиста кагаз һәм каләм, ә биремнәр әлегә конвертта, аларны барысын бер вакытта сәгать 10-да ачалар. 10 тулгач та имтихан башланды. Бер сәгать эчендә 7 грамматик бирем һәм әсәргә нигезләнеп инша язасы. Күп игътибар теркәлү кагазын дөрес итеп тутыруга бирелде. Чөнки бер генә санны тиешенчә язмасаң да компьютер аны кабул итмәячәк. Ә биремнәр курыкканнан җиңелрәк. Бөтенесе дә чишелә торган әйберләр, алашыла торган әйберләр. Минемчә, балалар, әзерләнгән балалар бу имтиханнарны яхшы бирергә тиеш. Ишлегә бирергә тырышыбыз 100 балга. Барысында әйбәт эшләдем дип уйлыйм. Игътибар һәм белем кирәк. БДИ-ны биреп караган 800-ләп әтиәни бүген үзләре өчен шундый нәтиҗә ясады. Алар хәзер балаларын ничек әзерлисен күз аллый. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Казан йолдызлары Зәй сәхнәсендә районда яз якынлашу уңайыннан бәйрәм концерты куйдылар. Мәдәният йорты залы шыгрым тулы, гаиләләр белән килгәннәр тамашачылар каршында Зәй һәм Казан иҗат коллективлары чыгыш ясый. Бәйрәм программасының төп кунаклары Башкаладан Чулпан Ахмәтҗанова һәм Сурнай фольклор ансамбле. Артистлар тамашачыларына татарларның гореф-гадәтләре, җырлары, биюләре, музыка, уен кораллары белән таныштырды. Барысы да яратып, шундый эшкерсез кабул итеп алалар. Фольклор ул бүтән телләрдә дә, бүтән халыкларга да аңлаешлы. Россиянең иң яш футболчылары Казанда җиңү серләренә төшенә. Башкаланың Үзәк стадион манежында 1000 яш футболчы дигән проект башланды. Анда профессиональ спортчылар мастер-класслар да оештыра. Татарстан һәм Россиянең кичкенә шәһәрләреннән 200-гә якын бала җыелган. Яш футболчыларына Татарстан президенты да сәламләде. Уен кырындагы күнегүләрне исә Илдар Сафиуллин күзәтте. Монда топны шын мәгънәсендә әнә шулай биетә торган усталар җыелган. Спортчы хәтта бер бармақ белән дә нинди уста алым күрсәтә. Топның әйләнүенә күз иярмый. Балалар керфик тә какмый күзәтә. Бүгенге чараның асылы яшьләрнең усталыгын арттыру. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов спортчыларга зур өметләр баглавын белдерде. Наша надежда футбол спорт номер один в мире. И сегодня, конечно, мы ждем чемпионат мира, который пройдет
в нашей стране и в том числе в нашей столице. Встали? Спорттағы зор уңышлар көп ұшырақта жетезілік, ұсталық һәм күштен генә тормай, бірінші қорашқа ғап-ғади сифат, иғтибарлы болу көп нәрсәне хәл итә. Мастер-класта да ұстазлар иң бірінші шыратта нәқ менә шуңа басым ясай. Бала тренерның һәр әмірін күндәм рәвештә жерінә жеткіріп башқара икән, анда өмет бар деген сүз. Илмир Әхәтов 4 елға якын туп тибә, мастер-класс бик қызық үтә ди. Без бергә уйныйбыз. Мин футболга бірінші тапқыр кигәч, мин бик күп дуслар. Разил Нурмахамметов Киров өлкәсеннән команда белән килгән яшьләр футбол белән бик кызыксына ди. Даими рәвештә ярышларда чыгыш ясыйлар, җиңүләре дә бар. Татарстанга һәр чак бик теләп киләләр. Халык кунакчыл булганга гына түгел, монда спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен шартлар тудырылган. Бу шундый бик кызыклы чара бит инде балалар өчен. Ничек уйлыйсыз, менә файдасы моның? Бу вообще менә кыш көне балаларга мондай бүлмәләр безнең инде Кировская область әзрәк бу яктан уртарак кала бит инде монда. Вообще мөгҗиза инде монда. Қозанның өзәк стадиондағы жеңіл атлетика манежында 180-ге яқын бала шығылдыны. Олар Татарстанның түрлі район һәм шәһәрләрінен генә түгел, Россияның түрлі төбәкләрінен жиылғандар. Үш күн дәвамында бердә футбол бойынша мастер-класслар үткәргәннән соң, иң алдынғы дип табылған балалар Мәскәүнең ЦСКА клубында шығылдыны мөмкинлегенә ия булачақ. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Бүгінгі мен әшінді яңалықлар еді, оңыштар сізге әм Яңа ғасыр каналында ғана қалдығыз. Триумф есть высшая награда. Тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташинвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22 66 100. Любовь моя, земля родная. Ты с каждым годом все сильней. Простором нет твоим конца и края. Ты небо синь и крик летящих журавлей. Могучих сосен строй, волна речная. Ты в песнях и в делах талантливых людей. Группа компании «Таиф» поздравляет с Днем защитника Отечества. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Уникальная праздничная акция с 15 по 25 февраля. «Алмак 01» дешевле на 2000 рублей в аптеках «Вита» и «Вита-экспресс». «Алмак 01» дарите с пользой. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4-5-3-7. Ты еще не знаешь? Стоматология на Восстании 105. Металлокерамика от 2500 рублей. И скидки на лечение 20%. Телефон для записи. 560-99-22. Азина Авто удвоил выгоды на автомобили «Лада». Только в феврале успейте стать владельцем автомобиля «Лада» с выгодой до 100 980 рублей. Азина Авто. Минская, 1. Телефон 512-12-12. В клинике «Медел» уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. В клинике «Медел» уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. Белка Борнер сені сотырға жина. Бортик хазер шешкі тун 40 мін сумнан, мутон тун 9 мін сумнан боштап. Сізнің туныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәғлүмәт. Татар-информ мәғлүмәт агентлығы. Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. 6 март Оренбург, 11 Самара, 12 Тольятти, 15 Кузнецк, 16 Пенза, 17 Саратов, 31 март Ульян, 1 апрель Хозан. Айдар, Алмаз, Юнусовлар, Игзетлер шоу программы сөйлә бездә кунакта. Мин сине, алманда көтәм. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар.
эфирда хаватрыша. Хаватрышный ганашысы жилмалы жихаз жидыштыруша Данил Майстер компаниясы. Данил Майстер отаны соқлаушылар күні білян қотлый. Хам шулу айдан февраль айында ош бүлмесіне жихаз сатып алушыларға 20% тошлама бүлегіде. Ирегітлерігізіні яңа ош бүлмесінде әзірленген бейрем табыны білян сейіндірігіз. Данил Майстер. Қозан Вастай Нюрамы 23-й үрд. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүмәте буенча көньяк-көнчыгышта. Бүгелмә баулы азнакайда бераз кар яуып үтәчәк. Температура 13 градус салкын. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада кар көтелә. 13 градус суык. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе Менделеевскида шулай ук карлы. Температура 14 градус суык. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта өйзүч ямгылы һава. Кар көтелә. Температура 14 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар, Бош, Үпрәле, Далмашын өчен бұлтлы һава. Вақты білен қор бұл ықтимал. Температура 14 градус суық. Күзекте шестой нұрлатық Субайда бұлтлы хем қорлы 13 градус алқан. Алда күнерді қауат рішін анық өзгерішілер көтілмей. Топ шурны иганашысы Союз Пром Экспо күргәзмә операторы. Сізіне 2 марттан 4-сіне хатлы Холағара Сәуде өзегінде өткәріләшек Екатеринбург Халәл Экспо күргәзмәсіне шақыра. Халәл индустрия, сифатлы азықтырык білән технологиялар турында барлық мәғулмәт. Екатеринбург, Куйбышев урамы 44-нче йорт. Башқылабыз Қазанда шулай қорлы. Температура 13 градустан 15 градусқа қадар салқын. Күн батыштан орташа тезлікте жел. Атмосфера басымы Түркімеш бағанасының 758 мм тәшкіл етті. Оның шауыштырма шадымалығы 79%. Магнит толқыны күтілмей. Әлігі сағат кәміне шулар, сізінің хаватырышы білен Альбины Жығабы таныштырды. Кейфлергіз қарша көтәрінгі болсын. Сау болыңыз.